Салават.ру. Амока Каслава Билаева, улица 94, ОГРН 102 02 87 41 41. 0+. Артабан ниндәй авырулары бар икән тагын картуфтың? Сөнки без сәрей тибез. Карала, бүтән авыруларның исемен дә белмәйбез, улар белән ничек көрәшергә кирәклеген дә белмәйбез. Шул хакта һөйләгез әле. Безнең Башкортстанда иңгеш осрай торган сирдәрнең береһе фитофтора. Оның билдәләренең береһе булып тора хоргылт төстәге таптар әйе. Картуфтың тышында була андай таптар? Картуфтың тышында була һәм кисеп караганда шундай таптар уның ак өлешендә лә күренә. Бактериаль инфекция менән бирелә торган балдаклы сиреү бар картуфта, черная ножка. Осы карала. Бер осы карала әйе. Картуфтың кылышланган картуфтар да бар әйе. Уларның береһенең сәбәбе сукырлы сиреү. Икенчесе инде ул инфекциялы сир түгел. Ул ниндәйдер физиологик юл менән туган сир. Һәм сиреклек сиренең береһе булып тора сухая гниль, коры сиреү. Хаклаган вакытта ул кибә һәм кибә торгас, уның массаһы кәмей бара. Хабак нематода безнең Башкортстанда бик күпләп осрамай, ул айрым районнарда гына бар. Был күбрәк Әлшәй районында теркәлгән әйе. Парашистая парша уныһы Башкортстанда осрай, ул геш осрай торган сирдәрнең береһе. Сәбәбе булып тора органик ашламаны күп кулланудан. Ягъни баксага артык тирес салуда ниндәйдер авыруларга килтерү мөмкин. Бүтән нимәнең дә самаһы булырга тиеш. Картуфтың сиреүе күп осракта һава шартларынан да тора. Әгәр дә яй буена ямгыр явып, һез картуф баксаһына тәпке белән 1-2 тапкыр гына инеп сыкһагыз, бактериаль инфекция көсәюе мөмкин. Сирһез матур уңыш алу безнең үзебездән тора. Ягъни баксасларның уңганлыгыннан тора. Шулай. Механик саралардан тыш бу авыруларга каршы ниндәй препараттар кулланып була? Һәр авырудың үз препараты бармы, әллә универсаль препараттар да буламы? Һәр бер авырудың бар үз препараты, универсаль препараттар да бар. Биологик препараттарның береһе алирин, бактафит, ризоплан. Химик препараттардан пенкацеп, манкадим, ридамил голд, МЦ, оксихом, бардовская смесь экстра. Ягъни безнең баксаслар башлыса биопрепараттарга өстөнлек бирһен инде. Бу кеше сәламәтлеге өчен зарарһызрак. Шулай бит, хәвефлерәк. Мул уңыш алу сирдәрнең береһе булып кала сифатлы орлык итештерү, икенчесеннән культураларда алыштырып утырту, өченчесеннән төрле препараттарды үз вакытында һәм максатлы итеп куллану. Һезнең һүзләргә дә Шәкирянна шуны өстәп әйткем килә. Мул уңыштың төп сере шулай да безнең баксасларның тырышлыгы, уңганлыгы. Картуфтарыгыз мул булһын. Башкорт дәүләт аграр университеты яшелсә һәм сәскә үсентеләре тәкъдим итә. Баклажан, кәбестә, татлы борос, томат 10-15 һум. 1 еллык сәскә үсентеләре 20 һум, петуниялар 25-80 һум. Эш көндәрендә иртәнге сагат 10-дан көндезгә 4-кә тиклем төп биналарга теплицага мөрәҗәгать итәргә. Белешмәсен телефон 8 965 94 82 685. Бакса безгә ни өчен кирәк? Матурлык өченме, уңайлылык өченме, ял итергәме, уңыш үстерергәме? Бәлки эшләргә лә ялда итергәлер. Бұл һорауга ни тиклем тәүәл җавап бирһәк, баксабызның проектында шул тиклем аныграк күз алдына килтерербез. Бүген без ландшафт дизайнында заманча стильләр белән танышуды дәвам итәбез. Модерн стиле Европа архитектураһында һәм ландшафт дизайнында 19-20 буаттарда барлыкка килә. Төп үзенчәлеге формаларның ыксымлыгы. Бер үк төрле формалар берничә тапкыр кабатланып, ритм барлыкка килтерә. Симметрия мотлак түгел. Модерн контрасттар, капма-каршылыктар стиле. Был төстәрдә лә, материалдарда ла, үсемлектәрдә һәм декоратив элементтарда ла сагыла. Ягъни тап килмәгәнде тап килтерү бар. Был стилгә каркас конструкциялар хас. Еш кына агас куактарды тәпәндә үстерәләр. Был уларда күсереп йөртергә мөмкинлек бирә. Минимализм стиле. Уның үзенчәлеге исеме үк әйтеп торуынса, элементтарның бик әз булуында, күбрәк киңлек, иркенлектә.
Бер артык әйбер юк. Был стиль вакыт тотар, бакса тәрбияләргә артык игътибар бүлә алмаган кешеләргә тап килә. Участканы бәләкәй зоналарга бүлмәй, студия принцибы буенча бидәйләр. Модерн стиленнән аермалы, бында бөтен нәмә дөрес геометрик формула. Материалдар да ябай һәм ныклы. Минимализм стиленә баталкы төстәр хас. Ак, хоры, ак хылкүрән, ак хоры, көмеш. Ху яткылыктары буалар да ябай гына итеп биделә. Бер артык элемент та юк. Беседкалар түбәһеп, күп вакыт ышыкланыр бер генә стенанан тора. Хай-тек. Инглиз телендәге югары технология сүз бәйләнешеннән алынган. Тагыла тотанаклырак, хатта бераз кырысырак стиль. Был юнәлештә башласа быяла, көзге, бетон, пластик, металл, заманча эшкәртелгән агас, таш кулланыла. Төп элементтар геометрик формулагы шыма хукмактар. Буалар яки башка төрле ху яткылыктары. Ярдары бетон, металл, кирәк кенә агас менән анык билгеләнгән. Хай-тек стиленең иң мөһим элементларының бере идеаль тигезлектәге газон яки яһалма үләндән эшләнгән япма. Кырсынташтан декоратив япмалар да яһала. Көзгеләр куллану шулай ук хай-тек стиленең үзенчәлеге. Йыһазда заманча космик формалар файдаланыла. Яктырту функциональ я декоратив роль үтәй. Буалар, сәскә түтәлләре, хатта үсемлектәр дә яктыртылырга мөмкин. Бакса көндез дә, төндә дә бик матур. Төстәр сагу түгел, тыныс. Шулай да кызгылт хары, кызыл, күк, кара төстәр белән акценттар яһала. Һез үз баксагызда ниндәй стильдә бидәр инегез? Бәлки үзегезгә генә хас стиль булдырганһыгыздыр. Был хакта контактта, ягъни бәйләнештә бай бакса битенә хәбәр итегез, фотоларыгызны һалыгыз. Онытмагыз, ландшафт дизайнының төп бурысы матурлык, камиллык, уңайлылык тудыру. Хөрмәтле бакчалаштар, май айы сәскәләр батша бикәһе Роза ултырту өчендә иң кулай вакыт һәм бүген без Өфе районы Чернолес авылында яшәгән Рәшит Билал улы Галләмовтарда. Рәшит агай, касан мауга башланыгыз розалар үрсетү менән, розалар тәкъдим итү менән? Розалар белән ныклап публикация итә башладым, моннан бер 55 ел элек. Шулай ук. Нык тәҗрибәле. Сыр вакытында хәзерге кебек розаларны табуы җиңел түгел. Шуңа күрә мине Октябрьскийның Стәрлетамакның Салаватның роза яратучылары беләдер, мин аларны беләдерем. Әгәр дә берәребездә яңалык килеп чыкса, алышынып ала торган идек. Шулай итеп мин гомер буе роза үстердем. Көйһез үсемлектәрме ул розалар? Әгәр дә технологиясын соблюдать итсәң, сакласаң, артык бәләле түгел. Главный кыш саклап чыгарырга кирәк, дөрес итеп. Менә розалар укрывные культура. Кышкылыкка мотлак ябырга кирәк. Менә шу без тоткан розалар, булар -10 градустан курыкмайлар. Шуңа күрә розаларны ашыгып капларга ярамай. Розаларны каплайсың, ноябрьнең 1 числоларында кисәсең. Күпме, ничә сантиметр? 20-25 сантиметр калдырып. 20-25. Бәрәңге күмгән кебек итеп күмәсең. Тупрак менән. Кул астына нәрсә? Туфрак, манда саламмы, торфмы, пишәмме, опилкамы. Шуннан күмгәчтән каплайсың, жәлләмәй генә 2 кат акрил белән. Пленканы алырга кирәк калынрагын, 150 микроннысын. Розалар шыланырга тиеш түгел. Ямгырлар ява башлаганга тиклем капларга кирәкме? 40 көнне каплайсың да, ноябрьнең 20-ләренә хәтле 2 якта да тишек калдырасың грядканың бәләкәй генә. Ну, допустим, төпсез бер ятыгып куйсаң, тегендә монда шуннан җил уйнап торса, булды. 20 ноябрьләрдән соң гына полностью томалайбыз. Ныклап минусовая температура киткәч кенә. Язга чыккач, ачсагыз, розаларның 85-90% обязательно исән була. Розаның стебельләре кыш юышта шыдамай, кабыгы бузылып куба. Шуның өчен капланган роза куры торырга тиеш кыш көне. Майның 15-ләреннән соң ревизия ясайсың куакларга. Ничә әйбәт боевой почка бар стебельдә. Калдырасың бер 3-4-неме, лишине кисеп ташлайсың. Һәр бер стебельдә, әгәр дә әйбәт менә 10-12 стебель урынына 25-32 стебель булса, шәшкә ату бик нык аксай. Яшел куакка әйләнә. Яшел куакка. Кырагайга әйләнә инде. 10-12 глазок булса, менә шушы төп роза өчен
бик нык матур була. Менә шушы вакытта үсә срезочный матур розалар. Глазок дигәнегез менә ошо бүреләр. Шушылар, менә шушы. 12-нән артык булырга тиеш түгел бер төптә. Яз көне ашкачтан бит башлары әзгенә карайган була, менә ни кышлап чыккан ботакларның. Шуларны гына тазартып чыгасың. Нимә менәндер тукландырырга кирәкме? Беренчесе мөхәббәт инде кызым. Иң шәп ашлама ул мөхәббәт. Ул мөхәббәт. Кешегә лә, үсемлеккә лә. Бөтен нәмәгә дә яратып карарга, яратып үстерергә кирәк. Почва авыр булса, анда глинистимазар ком кушарга кирәк, перегной, көл кушарга кирәк, обязательно көл ул микроэлементы, шәшкә эре. И шәшкәнең төсе интенсивный. Зәңгәр, зәп-зәңгәр, кызылы кып-кызыл, бордовый, коңнан да куйрак кызыл, сарысы йылкылдап торган сары, шулай була тәрбияләп үстерсәң. Болезньләргә каршы эшкәртергә кирәк инде химикатлар белән. Утырткан вакытта менә прививка урынын 1-3-4 сантиметр батырып утыртырга кирәк. Менә улай менә розаны, менә улай. Шулай утырсаң, дөрес посадка. Башка агачларның прививкаларын өстә калдырасың. Розаны кыңгына батырып утыртасың. Рәшит ага, һездә ничә төрле роза бар бunda? Менә колышкаларга төсләре язылган, бит. Монда һәр бер төстә 5-6 сорт. В мире 7 цветов. Розалар каталогта 10 меңнән артык хәзер. 10 меңдән артык. 10 меңнән артык. Дөньяда аны яратмаган бер илдә юк. Шуңа күрә бөтен ил розалар өстендә эшләй. Минем менә монда английские сорта, немецкие, канадские, российские сорта. Шуна даже Эфиопиядан бар сорт, Нино дигән. Айырма тик шунда Эфиопиялы кышкылыкка ул розаларны капламайлар, бездә каплайлар. Бездә капларга кирәк. Менә шунда гына айырма, Аңлашылды. Ултыртканда был розаларның тамырларын кыркырга кирәкме? Шуна утыртканда менә карайбыз тамырларны. 1-2 сантиметр гына эре ботаклар менә шулай учларын обновить итеп чыксаң, тизрәк тамыр ибәрһәнесен, менә шушы менә раны ясау способствует тиз генә бошата торган вак тамыр үсеп чыга. Шуңа күрә әз генә обновлять итәбез учларын, тамырларны. Шуннан кайда ултыртырга? Розаларны да, виноградларны да, барсына да кояшлырак җир булсын, төньяктан искән җилдән сакланган җир булсын. Көненә 6 сәгать кояш төшкән җирдә менә дигән үсә, наоборот чәшкәләре озаграк тора. Рәшит ага, һездә бик зур рәхмәт. Безнең тапшыруның вакыты сикле, ләкин менә әле һездән ишеткән мәгълүмат роза үстерергә теләүчеләр өчен бик файдалы булгандыр дип уйлыйм. Баксаларыгыз шау сәскәле утырһын.